Җирлегебезнең үсеше күз алдында булган төзеклеккә, моторлыкка гына канәгать калмыйча, районыбыз үсешен дәвам итә. Мөслимнең күп фатирлы йортлар ишек алдында ремонт төзелеш эшләреннән райондашларыбыз хәбәрдардыр. Юлларның торышына зур игътибар бирелә. Авзалов урамындагы 1 Б, Кооператив урамындагы 168, 170 Б йортларның ишек алларында тротуарлар ясалды. Авзалов урамындагы күп фатирлы йорт ишек алдына керү юлында бордюрлар коелды. Монда стоянка булачак, без бетон ташыйбыз инде. Автострой организациясында. Мотор булачак, тиз арада бетерәчәкбез, Алла бирсә. Биредә 3 йортка бер зур парковка ясалып килә. Бу эшне Авзалов урамы 1 Б йорты белән Кооператив урамы 168 йорт араларындагы хәзерге парковканы зурайтып башкаралар. Биредә балалар өчен өстәмә мәйданчыклар да куелачак. Төзелеш һәм юл эшләрен Йорчалы шәһәренең Автострой җәмгыяте башкара. Так, большая парковка будет между домом 168 и Авзалова 1Б. Большая парковка. На нее заканчивать будут, скорее всего, наши субподрядчики. На данный момент делаем выезд дома кооперативной 170Б. Асфальтчик приедет, заасфальтируем. На данный момент все. Тротуары сделаны, брусчатка уложена. Песочницы тоже отсыпаны, мафы уже будут делать местные организации. Мөслим 60 юлына да тротуар җәелеп килә. Кооператив 170 Б йортына машина белән керү юлы хәзер гимназия яклап булачак. Җәяүләр өчен тротуар буйлап Мөслим стилендәге яктырткычлар да куела. Мөслим йөрәге янында фотога төшүчеләр дә байтак булачак димәк. Көннән-көн моторланучы җирлегебез белән горурланып яшисе дә яшисе генә килә. Мос оешмасына эшлибез. 60 юлында китә торган юлда җәяүләр өчен ломкалар ясап фонарьлар куябыз. Балалар мәйданчыгына комның түшәлгән булуын әлеге йортта яшәүчеләр яратып бетермәде әлбәттә. Бу аңлашылады. Балаларның аякларына ярып өйгә ком керә. Тәрәзәләре, урамга караучыларның исә тәрәзә төпләре даими тузанда утыра дигән сүз. Ләкин сметада каралганча, балалар мәйданчыкларында ком гравий катнашмасы түгел, нәкъ менә ком гына булырга тиеш. Бу иң беренче чиратта балаларның иминлеге өчен кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.